Илсур Сафин репертуарында кайчандыр Илһам Шакиров башкарган җырлар бар. Шуларның берсе Салих Сайдашевның Әдрән диңгезе. 2000 нче елларда Илсур Сафин аны беренче тапкыр татар эстрадасы легендасына җырлап күрсәтә. Шул вакытта Илһам Шакиров яшь талантка үз фатыйхасын биргән. О, энекәш, бу бик көчле булган, дип, аннары әле үзенең ул белемле сүзләрен дә әйтеп җибәрде миңа. Энекәш, ди, бу җырны, ди, һәрбер җырчы үзенчә җырларга тиеш, ди. Мин, ди, үземчә җырлыйм, ди. Син, ди, үзеңчә җырлыйсың, ди. Аны эчке дөнья ничек кабул итә, ди. Зәйнәб Фәрхетдинова, Филүс Каһиров, Раяз Фасыйхов, Зөһрә Шәрифуллина, Эльмира Кәлимуллина, Сиринә Зәйнетдинова һәм башкалар татар эстрадасы йолдызларын бер сәхнәгә Болгар радиосының Үткәннәр сагындыра концерты җыячак. Алар Илһам Шакиров, Әлфия Авзалова, Хәмдүнә Тимергалиева репертуарындагы тамашачы күңеленә үтеп кергән җырларны башкара. Сагынып кайтам туган якларыма. Җырчы Сиринә Зәйнетдинова да Хәмдүнә Тимергалиева репертуарында булган Ак күлне әле җырчы үзе исән чагында ук башкарган. Хәмдүнә апа сәхнә артында тыңлап торды, ул ни әйтер икән, халык кабул итәрме дип, җырлап бетергәнче борчылуларым әле дә исемдә, ди Сиринә. Бик матур, бик күңелгә, йөрәккә ятышлы башкарасын дип үзенең фатыйхасын биреп инде яратадыр ие, ул үзе үзе исән булганда да ул җырны җырлыйдыр ие, бер сүз әйтмидер ие, сөенәдер ие, аның репертуарыннан яшь буын җырлаганына, чөнки ул чын шәхес иде. Концерт программасын якын арада Болгар радиосы сәнгать советы расларга тиеш. Сәхнәне генә түгел, тамашачы залын да дер селкетергә уйлыйлар. Кунаклар үз истәлекләре белән уртаклаша алачак. Основная задача у нас визуализировать ту эпоху. Безнең төп бурычыбыз, шул чорны, шул чордагы кешеләрне күрсәтү. Кунакларны яшьлекләренә кайтарасыбыз килә. Илһам Шакиров, Әлфия апа, Хәмдүнә апа, аларны белмәгән кеше юк. Алар белән бәйле истәлекләр дә күп булырга тиеш. Моңарчы без 70 нче, 80 нче, 90 нчы елларга багышланган чаралар уздырган идек. Ул үзенә күрә театральләштерелгән формада үтте. Бу Үткәннәр сагындыра проекты кысаларында без Юксыну дигән кичә үткәрәбез. Әлеге кичәдә без Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров, Хәмдүнә Тимергалиева кебек мәшһүр җырчыларыбызны искә алачакбыз. Билетлар сатуда концерт 28 апрель көнне Пирамидада узачак. Алия Хәйретдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.